Hayırlı ertem, Tataristan Dövlət Televideniyasının yanılıqları шығарылышын başlayыбыз. Studiyada Aniyağı Badullina bizning bugungi шығарылышта. Тыныш тұрмыш үшін тауыш берелер Украинадан Татарстанға вақытлы көшіп яшәргә мәҗбүр булучылар референдумда катнаша. Уңыш мул, бер төкнең сыйфатын инде белгечләр республика хуҗалыкларында ашлыкның сыйфатын бәяли. Малларны, кышкыртларны сезонлы йогышлы авырулардан ничек сакларга белгеч киңәшләре. Сентябрь илебез тарихына фаҗигале вакыйга белән кирип кала. Удмуртия Республикасының Ижевский шәһәрендәге 88-нче санлы мәктәбенә кораллы һөҗүм нәтиҗәсендә 17 кешенең гомере өзелде. 29 сентябрьгә кадәр Удмуртиядә матәм көне игълан ителде. Татарстан президенты Рөстәм Миннеханов Удмуртия Республикасы президенты Александр Бричаловка кайгынама җибәрде. Ижевский мәктәбендә булган фаҗига бик нык тетрәндерде. Фаҗигаләрчә рәхимсез һөҗүм нәтиҗәсендә балаларның гомере өзелүен кичерү бигрәк тә авыр. Аны барлык татарстанлылар йөрәкләре аша үткәреп, үз кайгылары буларак кабул итте. Республика халкы исеменнән шәхсән үзем һәлак булганнарның гаиләләре, туганнары һәм якыннарының тирән кайгысын уртаклашам. Аларга теләктәшлек, ярдәм сүзләрен, шулай ук барлык зыян күрүчеләргә тиз арада саугу теләкләрен җиткерүегезне сорыйбыз, диелә Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миннеханов юллаган кайгынамада. Бүтін ил Татарстан халқы һәлак булучыларның туганнарының, якыннарының тирән кайгысын уртаклаша. Һөҗүм корбаннарын Казанның Ленин бакчасында искә алдылар. Шәһәргә яшәүчеләр сквердагы мемориалга чәчәкләр һәм йомшак уенчыклар алып килде. Татарстан премьер-министры орынбасары Ләйлә Фазлыева Ижевскида һәлак булган кешеләрне искә алырга килгән казанлылар белән аралашты. Ул ышандырганча, уку йортларында куркынычсызлык системасын камилләштерү өчен дәүләт бөтен көчен куя һәм моны эшләүне дәвам итәчәк. Шығарылышыбызны дәвам иттерәбез. Донецкий, Луганский халык республикалары, шулай ук Запорожье һәм Херсон өлкәләре территорияләреннән азат ителүчеләр өчен 23 сентябрьдән башлап Россия Федерациясы составына керү буенча референдумнар бара. Бүген аның соңгы көне. Бу 5 көннең 4-сендә тавыш бирү яшәү урыны буенча һәм җәмәгать урыннарында, ягъни сайлау участокларыннан тыш үткәрелде. Тулырак хәбәрчеләребез язмасында. Алар үзләренең киләчәген Россиядан башка күз алдына да китерә алмый. Нинди яшьтә, сәламәтлекләре нинди булуына карамастан, бу көнне бик озак көткәннәр. 52 кеше Васильева шифаханәсендә тавыш бирде. Бирегә аларны март аенда ук эвакуацияләгән булганнар. Алар безне анда 8 ел бомбага тоттылар. Өлкәннәрнең дә, балаларның да гомере өзелде. Без якты киләчәккә озак өмет итеп яшәдек. Тагын бер сайлау участогын Санта шифаханәсендә ачтылар. Анда Украина милләтчеләре һөҗүменнән коткарып калынган кешеләр яши. Тавыш биргәндә җавапларын яшермиләр. Әйе, Россия киләчәге өчен тавыш бирәбез диләр. 100%. Барысы да яхшы булыр. Һәм Россия безне ташланмас дип 100%-ка ышанып тавыш бирдем. Хәзер инде Россия ярдәм итә. Менделеев сайлау участогында да тавыш бирүчеләр чиратка басты. Анда да Россия составына керү теләген хупладылар. Пришла проголосовать. Донбассның, минем туган Краматорскның Россия составына керү өчен тавыш бирергә килдем. Без моны озак көттек. Бүген барыбыз өчен дә бәйрәм. Бөтен республика буенча тавыш бирәләр. 4 шәһәрдә сайлау участоклары эшли. Барысы да күченеп килгән кешеләрнең вакытлыча яшәү урыннарында. Аларның һәрберсендә халыкара хукукның барлык нормалары үтәлә. Бу территорияләрнең Россия белән берләшүе тарихи гаделлекне торгыза. Шулпан Амири, Александр Шмагин, Ренат Сахибгареев, Иван Ходяков, Татарстан яңалыклары. Татарстанда волонтерлар фронт өчен носилка тегәләр. Алар Золотые руки ангелы, фәрештәнең алтын куллары дигән Бөтен Россия волонтерлар оешмасына кушылды. Тегү эшләре кечкенә генә цехта оештырылган. Хәзер аларга нинди ярдәм кирәк? Бу хакта киләсе репортажда. Хатын-кызлар нечкә бармаклары белән җитез генә фронт өчен ныклы носилка тегә. Алар текә һәр носилка фронттагы яралыларны коткару мөмкинлеген арттыра. На сегодняшний день они самые востребованные. Бүгенге көндә бу бик тә кирәкле мәрхәмәтле хезмәт. Хатын-кызлар тынгысызлар, җиңел җайлы эшләр. Носилкалар тиешле бүлекчәләргә адрес буенча китерелә.
Комплект кечкенә капчыкка җайлаштырылган. Бик авыр чакларда аларны хәтта бер кеше дә йөртә ала. Хәзер волонтерлар ярдәмгә һәм эшче кешеләргә мохтаҗ. Тукымалар һәм материаллар сатып алу өчен иганәчеләр кирәк. Хәрәкәткә кушылучыларга тиз арада җыштыру технологиясын үзләштерергә булышалар. Казанда носилкалар тегү өчен Татьяна Патина тегү цехын бушлай биргән. Безнең кебек кечкенә цех һәм эшче кеше 3-4 кеше белән булса да, без көнгә 30-га кадәр носилка тегә алабыз. Фронтка 14 мең носилка затылган инде. Волонтерларга ничек ярдәм итәргә икәнлеген экранда күрсәтелгән номер буенча шалтыратып белергә була. Барысы да иганәчләр ярдәмендә тегелә. Фронтта җәрәхәт алган кешеләргә барысы да ярап куячак. Алтын куллы фәрештә фонды илнең 50 шәһәре вәкилләрен берләштерде. Фарис Мөхәммәтов, Александр Шмагин, Александр Ишоткин, Татарстан яңалыклары. Татарстанда бөтен илдәге кебек үк 122 номерлы кайнар линия телефоны эшли. Әлеге телефоннан өлешчә мобилизация буенча сорауларга җаваплар алырга мөмкин. Республикада яшәүчеләрдән көн сайын уртача 2000 шалтырату алына. Линия тәүлек буена эшли, һәркем үзен борчыган, кызыксындырган сораулар белән мөрәҗәгать итә ала. Операторларның белем базасы киң, еш кабатлана торган 150 сорауга төгә җавап бирәләр. Республика парламентарийлары Дәүләт Советының көзге сессиясын башлап җибәрде. Парламент хәбәрләре белән сезне Алия Галиуллина таныштыра. Көн тәртибенә 30-дан артык мәсьәлә кертелгән иде. Иң зур блокны бюджет комитеты әзерләде. Ул бюджет кодексын һәм салым законнарын үзгәртүгә бәйле. Халык ышанычлылары балиг булмаганнарга алкогольсез, тоник эчемлекләрне һәм сыйыкландырылган углеводород газы булган товарларны ваклап сатуны шикләү яклы. Депутатлар үзәк сайлау комиссиясе әгъзаларын ачыкладылар. Безнең республика белән Марий Эл арасында шикне билгеләү турындагы килешүне расладылар. Республика хөкүмәте составында яңа вице-премьер була. Президент тәкъдиме белән депутатлар бу вазифага Казан башкарма комитеты аппаратының элеккеге җитәкчесе һәм иске шәһәр префекты Евгений Варакин раслады. Ул төбәкләр белән эшлекле һәм мәдәни элемтәләрне үстерү өчен җаваплы була. Утырышта Варакин үзе юк иде. Рөстәм Миңнеханов кушуы буенча ул Лисичанскида, безнең республика Украинада иминлек урнаштыруда ярдәм итә. Нужен человек компетентный, опытный, авторитетный, который будет выполнять задачи от имени Республики Татарстан. Я обращаюсь к депутатам, нам всем, и правительству, и депутатскому корпусу. Мы закреплены как республика. Значит, на эту территорию мы будем выезжать, в том числе и депутаты, будем оказывать поддержку. Парламентарийлар үзәк сайлау комитеты әгъзаларын билгеләү өчен рейтинглы тавыш бирүгә мөрәҗәгать итте. Кандидатлар Дәүләт Советы раслаган саннан күбрәк иде. Икенче яртысын закон нигезендә президент раслады. Социаль сәясәт комитеты балиг булмаганнарга алкогольсез тоник эчемлекләр һәм сыйыкландырылган углеводород газы булган товарлар сатуны закон белән шикләргә тәкъдим итте. Дәлилләрне республика прокуроры җиткерде. На сегодняшний день подростки не ограничены в приобретении опасных для них энергетических напитков, стоимость которых невысока. Принятие законопроекта позволит противостоять обозначенной проблеме. Прошу вас сполна воспользоваться предоставленными полномочиями и исполнить гражданский долг для защиты нашего подрастающего поколения. Утырышка әлеге актуаль мәсьәлә буенча фикер алышырга парламентта тәкъдим ителмәгән партия вәкилләрен чакырдылар. Халык ышанычлылары быелгы бюджет парламентларын төзәтте. Казанда өстәмә рәвештә 50 миллиард сум акча билгеләнгән. Депутатлар безнең республика белән Марий Эл арасында шикләрне билгеләү турындагы килешүне раслады. Узган атлада Казанда Беларусь Республикасы премьер-министры Роман Головченко җитәкчелегендәге делегация булып китте. Кунакларны парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин озатып йөрде. Алар Бәшир Рәмиев исемендәге IT-паркта һәм инвестицион үсеш агентлыгында булды. Сәүдә сәнәгать палатасында Татарстан президенты һәм Беларусь премьер-министры Татарстан-Беларусь бизнес форумын ачты. Югары технологиялар өлкәсендәге яңа технопаркта кунакларга МТС 112 пилотсыз тракторын күрсәттеләр. Ул Казан университетының исәпләү математикасы һәм мәгълүмати технологиялар институты һәм МТС Татарстан компаниясе белән берлектә эшләнгән. Модель кырларда, фермаларда, заводларның ачык территорияларында профильле эшләр башкару өчен билгеләнгән. Беларусь 152 тракторы базасында оештырылган пилотсыз оператор дистанцион режимда махсус программа аша идарә итә.
Яңа техника белән берничә компания кызыксынды инде. Делегация технопарк мөмкинлекләре белән җентекләп танышты. Биредә балалар технопаркы, кибер арена һәм конференция заллары бар. Балалар IT паркында яшьләргә робот техникасы, 3D модельләштерү, программалаштыру, прототиплаштыру буенча төрле белем бирү киңлекләре булдырылган. Республикада эшләүче технопарклар, махсус икътисади зоналар һәм махсус салым режимы тоссырлар күптән инде инвесторларны җәлеп итә башлады. Бу хакта Беларусь коллегаларына Татарстанның инвестицион үсеш агентлыгында сөйләделәр. Биредә республиканың һәм аның муниципалитетларының икътисади һәм инвестицион мөмкинлекләрен тәкъдим иттеләр. Инвестицион үсеш агентлыгы җитәкчесе Талия Миңнуллина бердәм презентация үзәген күрсәтте. Инвесторлар өчен мөмкинлекләр, алар белән хезмәттәшлек буенча системалы эш турында сөйләде. Беларусь Республикасы Татарстанның күптәнге стратегик партнеры. Соңгы 10 елда Беларусь Республиканың төп тышкы сәүдә партнерлары бишлегенә керә. Узган ел Татарстан белән Беларусь арасында товар әйләнеше 850 миллион доллардан артып китте. Сәүдә сәнәгать палатасы мәйданчыгында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов һәм Беларусь премьер-министры Роман Головченко Татарстан-Беларусь эшлекле форумын ачты. Беларусь партнерлары безгә тракторлар, компрессорлар, фермер продуктларын китерәләр. Татарстан предприятиеләре партнерларына двигательләр, генераторлар, нефть һәм нефть химиясе продуктларын озата. Агросәнәгать һәм транспорт комплексында да зур мөмкинлекләр бар. Фәрит Мөхәммәтшин узган атнада Мәскәүдә Федерация Советы рәисе Валентина Матвиенко һәм аның беренче урынбасары Андрей Турчак белән очрашты. Парламент рәисе шулай ук Адыгейның, Кабарды-Балкар һәм Карачай-Черкес республикаларының 100 еллыгына багышланган тантаналы чарада катнашты. Мәрхәмәт берләшмәсе депутатлары дистанцион эш режимы шартларында хатын-кызларны хезмәт хокуклары мәсьәләләре буенча фикер алышты. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Эфирда яңалыклар чыгарылышы. Башкалабызда 2 атна эчендә вакцинацияләүнең мобиль пунктларында 3000 артык кеше прививка ясаткан. Исегезгә төшерәбез, мобиль пунктлар метро станцияләре янында эшли. Шәһәрдә яшәүче 4000 кеше грипптан прививка ясаткан. Сәламәтлек саклау идарәсендә әйтүләренчә, һава шартлары прививка ясатырга теләүчеләргә мөмкинлекләр бирә. Шулай ук яшәү урыннарындагы поликлиникаларда, Җиңү проспектындагы сәүдә үзәгендә, төнлә 7-нче шәһәр хастаханәсендә вакцинация узарга була. Сочида 22 сентябрьдән 28 сентябрьгә кадәр Бөтен Россия 2022 заманча журналистика форумы уза. Төбәк масса күләм мәгълүмат чараларыннан медиафорумда 200 вәкил катнаша. Анда Татмедиа проектларда тәкъдим ителде. Яңа медиаларны эшләүгә акцент ясау яхшы күрсәткеч дип югары бәя бирде Татмедиа эшчәнлегенә Россия журналистлар берлеге рәисе Владимир Соловьев. Танылган журналистлар, җәмәгать эшлеклеләре һәм экспертлар масса күләм мәгълүмат чараларының хәзерге заман шартларында роле, интернет ресурсларны таныту һәм популярлаштыру инструментлары турында фикер алышты. Шулай ук форум ябылу көнендә Россия журналистлар берлегенең 2022 елгы иң яхшы журналист язмаларының җиңүчеләре дә билгеле була. Республикада урак тәмамланып килә, ашлыкның сыйфатын бәяләү үзәге белгечләре уңышның сыйфатын тикшерүне дәвам итә. Питрәш районыннан безнең репортаж. Питрәш районында ашлыкның сыйфатын бәяләү үзәге белгечләре эшли. Мобиль лаборатория ярдәмендә карабыдай бөртекләрен Гаврилов исемендәге хуҗалыкта турыдан-туры кардан сайлап алалар. С 1 января 2022 года 2022 елның 1 гыйнварыннан ашлык турындагы законга үзгәрешләр үз көченә керде. Ул мәҗбүри дәүләт мониторингын үткәрүне, бөртек сыйфаты буенча мәгълүматны бердәм системага кертүне күздә тота. Бу системада продукцияны җитештерү, саклау, эшкәртү һәм сату, шулай ук куллану үзенчәлекләре турында барлык мәгълүмат туплана. Системада ашык чыгару һәм сатуга документлар формалаша. Алардан башка продукцияны күчерү законсыз. Быел мәҗбүри мониторинг буенча 5 культура: арыш, карабыдай, ашлык, соя һәм дөгө тикшерелә. наши специалисты Безнең белгечләр көн саен әлеге культураларны сайлап алуга чыга. Бөртекнең сыйфатын, куллануга ни дәрәҗәдә яраклылыгын тикшерә. Лаборатория хезмәткәре ярты сәгать эчендә бөртекнең дымлылыгын, клейковина дәрәҗәсен, чүплелеген ачыклый ала. Особую роль. Безнең хуҗалык өчен арпаның сыра кайнатуда кулланыла торган вакула сорты аерым роль уйный. Ул барлык лаборатория сынауларын үтте, яхшы нәтиҗәләр күрсәтте. Барлык тикшерүләр бушлай үткәрелә. Авыл эшчәннәренең ашлыкның сыйфатын бәяләү үзәге филиалына хәбәр итүләре сырала. Шуннан соң үзәк белгечләре килеп тикшерүләр үткәрә, ашлыкның куллану үзенчәлекләрен, сыйфатын, классын билгели. Приходит очень много заявок, но сейчас уже
Бик күп заявкалар килде. Хәзер алар килми бара. Чөнки арыш инде күптән саклауга куелды. Без кара бодайны тикшерүгә чыгабыз. Кукурузны сайлап алуга беренче тапкыр чыктык. Хәзер Татарстанда 5 миллион 300 мең тонна ашык җыелган. Тагын 4 мең гектарда уңышны җыеп аласы бар. Фарис Мөхәммәтов, Нәргиз Файзуллаева, Ира Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары, Питрәч районы. Соңгы вакытта республикада маллар, кыш-кыртлар арасында койсы йыгышлы авыруларның таралу куркынычы зур. Йорт хайваннарын кышларны вирустан саклау өчен нинди чаралар күрергә кирәк? Көзге ярминкәләрдә, гомумән базарларда ашамлыклар сатып алганда нәрсәләргә игътибар итәргә? Татарстан радиосының чираттагы иртәнге турдан-туры эфиры шушы мәсьәләләргә багышланды. Россельхознадзорның Татарстан буенча идарәсе дәүләт ветеринария күзәтчелеге бүлеге җитәкчесе Идрис Гатин шулай тыңлаучыларны кызыксындырган башка сорауларга җаваплар, ветеринария таләпләрен үтәү буенча киңәшләрен бирде. Без дә студия кунагына берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Идрис Мөдәрисович, хәерле иртә. Хәерле иртәләр. Көзен койсы чирләрнең таралу куркынычы зур. Бигрәк тә мин инде Африка чумасы дуңгызлар арасындагы әйтеп үтәсем килә, чөнки бездә быелгысы бит инде 9 очрагы теркәлде. Шуннан башларым. Аннан соң кышлар арасында югары патогенлы грипп. Ул безнең менә бигрәк тә без ел сайын аны үтәбез бит инде куркыныч. Соң җәйдән көзгә күчкән вакытта миграция башлана кышлардан. Алар инде бөтенесе урманнардан, кырлардан әкертен генә тау фирмаларына, битес фабрикаларга янәшә киләләр. Менә бу бик куркыныч тудыра. Аннан соң инде хайваннар арасында әгәр керсәк, сыерлар арасына безнең кытырга авыруда, җәй көннәрендә, җәй азакларында кышкы чорда артуы күзәтелә. Бу авыру инде бу бит инде кешегә дә зыянлы. Аннан соң көзге вакытларда без үткәрәбез инде яз көз сыерлар арасында, сыер җенесләр арасында кан алу оештырыла бит инде. Кан алуга без тикшертәбез ветеринар дәүләт берләшмәсе белгечләре. Монда беренче чиратта бруцеллез дигән авыру, аны исключать итәбез һәм лейкоз. Йорт хайваннарын кышларны йыгышлы авырулардан саклау чараларына да тукталсагыз иде. Күп районнарда, авыл җирлекләрендә, авылларда дуңгыз тотучылар бар. Ябык тоту. Бер кашанда чыгарга ярамый. Алар ябык торырга тиеш. Аннан соң аерым кием, бигрәк тә ашаткан ризыклары, бу инде столовойдан калганмы, өйдә калган ризыклары, һәрберсе дә 30 минуттан артык, ким дигәндә 30 минутта кайнатылып, пешереп бирелергә тиеш. Аларга алынган азыкларның да ветеринария таләпләренә туры килеп, Меркурий аша электронный ветеринар сапаран документы булырга тиеш. Аннан соң бигрәк тә менә инде яңгырлар үтте, әйбәт, гөмбәләр хәзер урманда, гөмбә үрчей, гөмбә вакыты җитте дип сөйлибез инде. Шулар арасында инде дуңгыз тотучыларда кош, тавык, каз, үрдәк тотучыларда булырга мөмкин. Чөнки ул вирус дуңгыз арасындагы Африка чумасын алсак та, кышлар арасындагы югары патогенлы гриппны алсак та, алар вирус булганга күрә, кеше караучы дип сөйлибез инде. Һәрбер кеше урманнан кайткач үзе белән алып кайтырга мөмкин. Шуңа күрә бу беренче чиратта кием салымны алыштырырга кирәк, кергән вакытта дезинфекция ясау, бигрәк тә калган гөмбәләрне, җиләк җимешнеме, аны бер кашанда дуңгызга да, тавыкка да, казга да, үрдәккә бирү тыела. Малларга, төрле авыруларга каршы прививка ясату ни өчен мөһим? Теләсә каян, теләсә ким, бу инде перекупщиклар дип урысча әйткәндә алып сатарлардан сыермы, үгезме, бозаумы, сарыкмы дигән кебек атмы, кыш-кырткада бу нитә инде тиеш кыш-кырткада документсыз алмасыннар. Чөнки күп кенә регион чуман алган вакытта инде 100-дан артыгының чырагы быел 50-дән артык регионда килеп чыкты. Кыш гриппы да менә безнең Самар өлкәсе бик күп авылларда бүгенге көндә югары патогенлы грипп күзәтелде, теркәлде.
Шулай ук шуңа күрә дә документ булырга тиеш бердән, икенчедән прививка. Прививка килгән вакытта каяңна алсалар да, ит өчен булса да, шалыр өчен малны алып кайткан вакытта үзенә итлеккә булса да, аның прививкасы булырга тиеш. Беренчесе Себер түләмәсенә каршы, аннан соң инде туберкулизация үткәрү, туберкулез өчен кеше өчен дә зыянлы. Шулай ук кан алу мәҗбүри. Монда канны алып бруцеллезга, лейкозга тикшерелә инде беренче чиратта. Һәм прививкаларында инкар дигән авыру бар безнең инде урысча әйткәндә үзебезнең телдә. Һәм башка менә төп прививкада булырга тиеш, вакцинациядә вакытында тиешенчә. Шуңа күрә һәр вакытта каян гына нинди хайван, мал, туар, кош-корт апкайткан вакытта иң беренче район ветеринарий берләшмәләренә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Ярминкәләрдә, базарларда сатыла торган ашамлыкларның сыйфатын тикшерү ничек оештырыла? Һәрбер алып килә торган монда инде эшмәкәрләрме, авыл крестьян хуҗалыкларымы, фермер хуҗалыклары, шулай ук инде агрофирмалардан нинди генә продукция килсә дә, монда инде сөт продукциясе, ит продукциясе, яшелчәләр дә, җиләк-җимеш тә, нинди генә продукция килсә дә, иң беренче алар ветеринарий таләпләрен үтәргә тиеш. Бу нәрсәдән гыйбарәт. Иң беренче Меркурий аша электронный ветеринар сапарын документ булырга тиеш. Аннан соң лаборатория үткән кагазлары тиешле. Әгәр инде булмаса бу ветеринарий справкаларында, ветеринар сопроводительный документларда аларның аерым бер пунктында язылган булыра. Шу тикшерелгән ит калима үткән булырга тиеш. Сөтне шулай ук тикшерелә лабораториядә, чөнки сөт белән ул бит инде кайнатылмаган, күп төрле авырулар таралырга мөмкин. Шул әйтеп үткәнчә, бруцеллезда, туберкулезда һәм башка лейкоз инде шулай ук сөт белән күпчелек вакытта. Шуңа күрә мин әйтәсе килә, теләсә каян, теләсә нинди иләр арасында, базарның тирәсендә, читтә торып сатучылардан сак булсыннар. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез Россельхознадзорның Татарстан буенча идарәсе дәүләт ветеринария күзәтчелеге бүлеге җитәкчесе Идрис Гатин белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шулар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам иттерә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.